43 елның ноябрь авылында инде без 8 ноябрьдә. Сөйлә шулай әйт. Марий, Марийский остров Суслонгер лагерында ул 43 елның 43 елның ноябреннән 44 майына хәтле сугышка хәзерлек үттек, сугыш хәзерләделәр инде. Мари урманнарында. Ноябрь 44-нең май 5 маенда эшелон белән сугышка озаттылар. Ун көн бардык. Сугыш, сугышка 50, бер вагонда 50 кеше бардык. Барып җиттек, 10 көн барганнан соң безне 307 Локотовский дивизиянең дивизиягә куштылар яшьләрне. 26 еллар инде без барыбыз да. Шуннан Белоруссияне азат итеп, шушыларны күп сугышларга кердем инде. Таза сау яшьләр курыкмасыннар, солдатка барсыннар дип, укысыннар, белем алсыннар. Сугышлар булмасын. Тыныч гомер, тыныч. Без күргәнне күрмәсеннәр яшьләр. Без Камил белән менә җәйгә 64 ел була инде бергә яшәвебезгә. Бик әйбәт яшәдек, тату гомер иттек. Бик тыйнак булды. Акыллы булды дип әйтәсем килә. Ул инде шул сугышларда күпме йөреп, нужалар күреп бит инде кайткан кеше. Төннәрен менә саташып шулай уяна ул, һаман исенә төшереп тора. Барыбыз булыша инде менә әйбәт кенә кайтып безгә ярдәм итеп торалар. Яшьләргә нәрсә әйтәсем килә инде, илләр җаннар тыныч булсын, сугышлар була күрмәсен, без күргәнне күрергә язмасын. Бу авыр еллар булды инде бик без үскәндә.